Балаларыбыз кавым кабилеләребезнең алтын нәселләре, килер буыннарыбыз. Без аларга бөтен матди вә мәгънәви байлыкларыбызны тапшырачакбыз. Ватаныбызның һәм милләтләребезнең киләчәгедә аларның дини, милли вә әхлакый яктан яхшы кешеләр булып җитешүләренә бәйләнгән. Шул сәбәптән аларның йөрәкләрен сәламәт, дини һәм милли мәдәниятебезгә бәйле итеп, ватан һәм милләт сөюе белән тулы итеп үстерү һәр ата-ананың беренче вазифасыдыр. Балаларыбызны кешелек дөньясына лаеклы итеп, туган туфрагыбызга мәхәббәт, дини һәм милли казанышларыбызның якут вә җәүһәрләрдән дә кыйммәтлерәк бер символы итеп тәрбияләргә тиешбез. Ата-ана баласын кыйнамыйча, тукмамыйча, кызмыйча, сөю һәм шәфкать эчендә үстерергә тиешле. Аларның илаһи аманат булуларын онытырга тиеш түгелбез. Балаларыбыз карау һәм тукландырудан да тагы да ныграк безнең сөю һәм шәфкатькә мохтаҗдыр. Гаиләләрнең җимерелүе, андагы хозурсызлыклар сабыйларның җаннарын өшетә, рухларын төшенкелеккә дучар итә. Бала гаилә хозурыннан, ата-ананың сөюеннән һичбер заман туймас. Бу мәсьәләне инкар итү, бу хакыйкатьне күрмәмешкә салышу төрле җайсызлыкларның килеп чыгуына юл ачадыр. Әгәр сабыйлар ата-анасы белән берлектә, яна карт әтисе, карт әнисе янында тәрбияләнсә, бу балалар аларга бик бәйле булырлар. Ата-ананың сөюен, җылы бер карашын татымаган балалар үсеп җиткәч, гаиләсеннән йөз чигерә. Уку һөнәр алу юлында да җайсызлыклары була. Җәмгыятебез һәм дәүләтебезнең башына бәла чыгара. Һич шиксез, моның өчен иң беренче ата-ана җаваплыдыр. Күктән иңгән иң зур бүләк баладыр. Йөрәкләрдән мәңге китмәс ярадыр. Зур үсә дә әти белән әнигә үзәк изгеч сабый булып каладыр. Бу тормышның бар мәгънәсе баладыр. Кай чакларда утка суга саладыр. Ни булса да әти белән әнигә иң кадерле, газиз булып каладыр. Булган өчен балам, дөньямның ямен күрәм, дөньямның ямен күрәм, дә яшәүнең тәмен беләм. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Сине булган өчен балам, икмәгем тәмле һаман, икмәгем тәмле һаман, да суларым татлы сыман. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам.
булган өчен балам, эшләрем изге сыман, эшләрем изге сыман, да йөрәгем тибә һаман. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Сине булган өчен балам, күңелемнән җырлар язам, күңелемнән җырлар язам, да тормыш юлларын салам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам, мең рәхмәт сиңа балам. Пәйгамбәр әфәндебез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә балаларыбызга кече яшьтән пәйгамбәрен сөйдерегез дип әмер иткән. Игътибар итегез. Балаларыгызга пәйгамбәрне белдерегез димәгән, сөйдерегез дигән. Чөнки бала белгәннән, өйрәнгәннән алда сөю хисен кичерергә тиеш. Ә бу сөю аның яратылышында бар. Күңелдәге һәр сөюнең чишмәсе дә Аллаһны ва пәйгамбәрне сөюдер. Әмма моның өчен балага башта ата-анасының Аллаһны, пәйгамбәрне сөюен, аңа итагать итүен һәр заман күрсәтергә кирәк. Ата-ана Аллаһның кушканнарына һәм тыйганнарына игътибарлы булмаса, үз диненә, теленә, исеменә хөрмәт күрсәтмәсә, бала Аллаһның барлыгын һәм берлеген ничек таныр? Пәйгамбәребез тагы да 7 яшендә балага намаз өйрәтә башлауны әмер иткән. Ә инде намаз укымаган тәкъдирдә 10 яшьтән соң шелтәләп мәҗбүри кушарга боерган. Бала пөхтәлекне, гусл, намаз, ураза, яхшы яманны, хәләл ва хәрәмне балигъ булганчага кадәр белергә тиеш. Гаиләбезнең, үзебезнең һәм милләтебезнең киләчәген тәэмин итәчәк балаларыбыз никадәр горур холыклы, сәламәт һәм саф рухлы үстерелсә, киләчәгебезгә дә шул кадәр өмет белән карау мөмкин булачактыр. Ата-ананың балаларына хәрәм ризык ашатырга да хакы юк. Моңа бик игътибар итәргә тиешбез. Казанышларыбызга кол хакы керергә тиеш түгел. Чөнки ширле ырлыктан ширле башак, начар уңыш алырбыз. Бу сәбәптән бала аны карыныннан төшкәнчегә кадәр нәселнең бозылуы мөмкиндер. Хәрәм ризык һәм алкоголь эчемлекләр нәселнең бозылуына китерүче сәбәпләр. Хәрәм икмәк белән туендырылган бала үзе дә хәрәмчән булыр. Аллаһ бу баланы соңыннан хәрәм ашаткан ата-анасының башына бәла итәр. Тагы да балага дөньясы һәм ахираты хакындагы белемнәрне өйрәтү, аны бер һөнәр иясе итү тиешледер. Хәләл юл белән мал казанырга өйрәткәннән соң, аларны тиешле вакытында өйләндерү, начар юлга басмауларына игътибар итү тиешледер. Әнә шулай гына аларның һәм дә гаиләнең ва җәмгыятьнең гыйффәте сакланмас.
кыш булар. Болашакның бер яткары, карт әпкәмнең теләкләре. Һаман истә тотам берсен. Дөнья бездән калар бәпкәм. Инде тегесендә менә тел ачкыч кайлар бирсен сиңа, миңа. Тел ачкычы. Газиз әпкәм шушы сүзең күңелемдә күпме еллар яңгырап торды. Белсәң иде. Андагасын уйлаган юк, бу дөньяда оныгыңа ачкыч бик еш кирәк булды. Күпме яшерен серләр, сүзләр, чит телләр яшит күңелләр, күпме ишек, күпме йозак. Кешеләрдә я лабиринт, я бер җумак, тормыш я бер сфинкс. Гел җавабын тора сорап. Сез яшәү баскычлары һәр адымда кирәк икән ачкычлары. Яшәр идем. Дөньяда мин телсезләрне телли итәрлек, юнсезләрне юнли итәрлек, шукракларда ишетерлек, авыруларны терелтерлек сүзләр табып, сөйләр идем иртә кичен, әпкәм, синең дугаң миңа шул тел ачкычларын бирсен. Әмма мәкер хыянәттә халкым бәхетен урларга дошман кыра калса авын. Мин белмәсәм, сер сөйләргә әзерләнсәм, бирә белгән күрә белсен, ачкычларын кире алсын. Ayşan gına sabıy ide gesebi İnde usib buyga jitkensiz Bәхет kine yoldaş bulsa ide Olı yolga mine kitesiz, kitesiz Ömür üte üse bola kayılar Üzü yolların üzülü talpına, talpına Merhametli bulsan idi yazmış Aziz balalarım hakkına Anat üskeş bala irekli kır Gül bulmuş ul indi küzetir Yalgış ular urap ütse idi Her yalgışını bulmuş düzetip, düzetip Ömür üte üse bola kayılar Üzü yolların üzülü talpına, talpına Merhametli bulsan idi yazmış Aziz balalarım hakkına Yaşab bulamay gelisi yenip güne Gel yılmayıp dumaz irteler Dostlar yanda suyu janda bulsa Şigene ulu bizden irteler
Иртәләр гомер үтә балакайлар Үз юлларын үзли талпына Мәрхәмәтле булсаң иде язмыш Газиз балаларым хакына Гомер үтә балакайлар Үз юлларын үзли талпына Мәрхәмәтле булсаң иде язмыш Газиз балаларым хакына Газиз балаларым хакына Газиз балаларым хакына Балалар һәм яшьләребез җәмгыять һәм милләтебезнең киләчәгенең тәэминатыдыр. Аларның үзенчәлекле рухи ва мәгънәви тәрбияләренә нык игътибар итәргә бурычлыбыз. Аларны тормышка яхшы әзерләсәк, гомер кичергәндә төрле авырлыкларга төшермәячәкләр ва җәмгыять тышына атылмаячаклар. Бу сәбәптән Пәйгамбәр әфәндебез дә балаларга дәврегезнең спорт төрләрен өйрәтегез, ата белү, кылыч белән уйнау, йөзү, көрәшүне белсеннәр дигән. Онытмагыз ки, яшьлекне бушка әйләнү тулгану белән үткәрү картлыкта үкенечләргә, төрле җайсызлыкларга китерәдер. Балаларыбызның, яшьләребезнең ва милләтләребезнең киләчәген мондый хәлакәттән саклау безнең гайрәтебезгә бәйле. Белүебезчә, кешене кеше иткән 4 үзенчәлек бар. Беренче аң һәм фикер. Икенче рух. Өченче кыюлык, хөрриятне сөю. 4нче сөйләшә белү. Бала тәрбиясенең нигезен кешедәге шушы 4 мөһим нечкәлекне камилләштерү тәшкил итә дә инде. Педагогика, ягъни бала тәрбиясе ислам динендә иң мөһим бер гыйлем. Исламияттә бала тәрбиясенең максаты үз дәүләтенә, туган туфрагына, милләтенә, гаиләсенә, җәмгыятькә, гомум инсаният дөньясына бер файдалы кеше җитештерүдер. Бу максатларга ирешү өчен бала кеше яшьтән үк төрле һөнәрләргә өйрәнергә ва сәнгать сахибы булырга тырышырга тиеш. Рәсүл Әкрем бу җәһәттән Аллаһ сәнгать сахибы булган мөэминнәрне сөярди. Ислам галимнәренең бөеклекләреннән булган Имам Газали хәзрәтләре бала тәрбиясе хакындагы әсәрендә шуларны язган. Бала ата-ана кулындагы бер әманаттыр, бөек бер нигъмәттер. Шул нигъмәтнең кыйммәте беленмәсә, ул кулдан китәр. Бала ул шәм кебек төрле сурәтләргә керер. Бала ул таза бер туфрак кебек. Шул таза туфракка нинди ырлык чәчелсә, аның җимеше дә шулай хасил булыр. Сабыйларыбызга иман, Коръән Кәрим һәм Аллаһу Тәгаләнең әмерләрен өйрәтеп, ахират һәм дөнья сәгадәтенә кавыштырырга ярдәмче булырга тиешлебез. Бу сөю сәгадәтнең, бу бәхетнең савабы да ата-аналары белән уртак булыр. Ата-аналар өчен балаларын тәрбияләү җәһәннәм утыннан саклану, дөнья газапларыннан сакланудан да мөһимдер. Бүтән динсезлек һәм җайсызлыкларның башы балаларыбыз сабый чагында дини тәрбия күрмәгәнлектәндер вә начар дус аркадашлар мөхитендә калудандыр. Бар хәсрәтем, бар хәстәрем бала өчен. Хөрмәтем дә, хезмәтем дә бала өчен.
Үкенүләр, үтенүләр бала өчен, утка суга тукталуым бала өчен. Чыгар юлдан тукталуым бала өчен, тоңнан әвәл кайнар ашта бала өчен. Тәгәрәгән кайнар яшьтә бала өчен. Иртән кичем йөрәк хисем бала өчен. Янам, түзәм, киям, күнәм бала өчен. Ғрур башны түбән ием бала өчен. Şityat kişinin sözlerin Tanlasam da işitmim Bir ağır söz etseler de Ellenisim gitmim Uz balamның sözleri Bitirencime yüreğim tüz Doğru yürekte kodala Bala etken ağır söz Bala Doğru yürekte kodala Bala etken ağır söz Bala etken ağır söz İlkelikte üsken bala Söz eyte uylamışa Ona kaderini bilmiş Özünü bulmayacak Öz balamның sözleri Rencime yüreğim tuz Doğru yürekte kodala Bala etken ağır söz Bala etken ağır söz Yağmurdan süngen uşakтай Qabat qabın alımam Sözlerin jidi dügül Jitmiş qat ülşe balam Öz balamның sözleri Rencime yüreğim tüz Doğru yürekte kodala Bala etken ağır söz Bala Öz balamның sözleri Rencime yüreğim tüz Doğru yürekte kodala Bala etken ağır söz Bala etken ağır söz Bala etme ağır söz Мин каян килдем? Сөйләшә башлагач, баланың «Мин кайдан килдем» дигән соравына җавап Аллаһы бирде булырга тиеш. 7 яшькә кадәр балага намаз өйрәтелмәсә дә, аңа Аллаһы бар. Ул мәрхәмәтле, яхшы, гүзәл, бар нәрсәне күреп, белеп тора. Кешеләрне бер кайчанда үз рәхмәтеннән ташламый дигән төшенчәләрне аңлату зарар. Бүген бик күпләрнең тормышта югалып калулары, аның сынауларын үтә алмаулары, эчкечелеккә, наркоманияга бирелүләре ышанычлары булмаудан килә. Кеше тормыштан туймасын, кыйнлыклар алдында югалып калмасын дисәк, Аллаһыга ышануны бала вакытта ук тәрбияләргә һәм бу ышаныч гомер буе югалмасын өчен бөтен көчне куярга кирәк. Миңа шундый бер вакыйга сөйләделәр. Сугыштан соңгы еллар бер ялгыз, сукыр карт яши. Ашарына юк, югарына юк. Яз көне киртә кырыенда кармаланып кычыткан эсләп йөри. Әгәр таба алса, ашыга авызына тутыра. Шул вакыт аның яныннан үтеп баручы яшь кеше:
Бабай, бу дөньядан туйгансыңдыр инде ди. Бабай, эй, улым, син нинди көфөр сүз сөйлисең? Мин бу хәлдә 1000 ел яшәргә дә риза дип җавап бирә. Менә иман ныклыгы, канәгать була белү. Күп вакыт үзенә кул салучылар хакында ишетергә туры килә. Ныклап сораштыра башласаң, юк кына проблема алдында югалып калганнар. Я акчасы җитмәгән, я хатыны өстеннән йөргән. Шуларның берсенең дә хәле мөгаен әлеге картныкыннан да фаҗигалерәк булмагандыр. Менә бу үзе генә дә җәмгыятебездә рухи тәрбиянең никадәр кирәк икәнен безгә искәртә. Баланы берничә минут тыныч кына утырып торырга өйрәтү дә әһәмиятле. Әйдә әле, утыр, күзләреңне йом. Кулларыңны тезләреңә куй һәм үзең яраткан бер матур нәрсә турында уйла. Я булмаса, борын аркылы әкрен генә сулап, Аллаһ сүзен кабатлап утыр дип берничә мәртәбә күндерергә тырышсак, бераздан бу эш аңа уен яки телевизор карау кебек үк ошый башлый. Киләчәк тормышында ул балага намазга басу һәм анда игътибарны туплау җиңел булачак. Фани дөнья гүзәллеген күрү өчен җиргә туа. Матур итеп яши кеше. Максат куя һәм ирешә үргә менә. Булса әгәр чын күңелдән сөйгән эше. Үзебез дә армый-талмый хезмәт иттек. Бездән теләк кызартмагыз йөзебезне. Хәлебездән килгән кадәр без тырыштык, гыйлем бирдек һәм һөнәрле иттек сезне. Инде хәзер үзегез дә зур үстегез. Узатып бирсен һәр чак сезне яшәү кеше тормыш карап. Туры юллар телик сезгә киң дарьяда батмаенча йөзү өчен.
Баланы без әкренләп табигатьне танырга, яратырга өйрәтергә тиеш. Аллаһы Раббыбыз Коръәннең Кәримдә әйтте. Дөреслекдә, җир вә күкләрнең төзелешендә һәм көн белән төннең аралашуында акыл ияләренә Аллаһының барлыгына һәм берлегенә ышанырга әлбәттә көчле дәлилләр бар. Әл-Гимран сүрәсе 190-нчы аят. Баланың фикерләү сәләтен үстерүдә табигать белән таныштыру бик мөһим. Аны дәрес итеп түгел, табигать кочагында үзара әңгәмә рәвешендә алып бару кирәк. Балаларга үсемлекләр, җәнлекләр, бөҗәкләр, кошлар турында мавыктыргыч хикәяләр сөйләү, алар белән җиләккә, гөмбәгә йөрүдә бик файдалы. Бала табигатьне күзәтергә, аңа сокланырга һәм аны яратырга, хөрмәт итәргә өйрәнә. Табигать белән хозурлана белмәгән күңел рухи кыйммәтләрне дә аңлый алмый. Әлбәттә инде ул шушы самими гүзәллекнең иҗат итүчесе барын һәм аның Аллаһы булуын, һәр нәрсәнең урынлы һәм әһәмиятле булуын төшенергә тиеш. Җир, су, һава төшенчәләре аркылы да табигатьне таныту, Аллаһының бөеклеген күрсәтә белү кирәк. Җирне эшкәртеп, кеше үзенә ризык таба. Ризык безгә артык күп кирәк түгел, әмма аны табу өчен күп көч таләп ителә. Ризыкка караганда безгә су күбрәк кирәк. Шуңа күрә ул табигатьтә күбрәк. Аны табу ризык табуга караганда җиңелрәк. Һавадан башка без бөтенләй дә тора алмыйбыз. Шул сәбәптән ул бөтен җирдә бар һәм бушлай. Һава белән суны табу да ризык табу кебек булса, кешеләргә яшәү авыр булар иде. Менә булар барысы да Аллаһының рәхмәте һәм хикмәте. Без нәрсәдер эшләсәк, төзесәк, кемдер шуны җимерсә, аңа зыян китерсә, ачуыбыз чыга. Шуның кебек үк табигатькә зыян китерсәк, аны пычратсак, сакламасак, Аллаһының ачуына дучар булабыз. Балага буларны төшендерү бик мөһим. Браконьерлар артыннан куып, шүп ташлаган өчен штраф түләтеп кенә табигатьне саклап булмый. Кечкенәдән балада табигатькә мәхәббәт тәрбияләү кирәк. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галейхи ва саллям сүзләрен, зарларын әйтергә, телләре булмаган хайваннарны рәнҗетүдән айруча сак булыгыз диде. Һәр мәхлукат, һәр җан иясе Аллаһының иҗат җимеше һәм алар кешеләр өчен, аларга хезмәт итәр өчен яратылган. Һәр җан иясенә мәрхәмәтле булуны тәрбияләү безнең бурыч. Башка җан ияләренә мәрхәмәт күрсәтә алмаган бала кешеләргә дә миһербансыз була. Әгәр балада табигатьне танып белү теләге уята алсак, белемгә һәм Аллаһыны танырга омтылыш тудырдык дигән сүз. Януларым, көйләрем балам өчен. Бу җиһанны сөйләрем балам өчен, янар өчен, көяр өчен, сөяр өчен бир Раббым барчабызга яшәү кеше. Күктә очып җырлавымда балам өчен, җиргә төшеп елавымда балам өчен. Җырның, моңның, яшьнең тәмен тояр өчен бир Раббым, бир безгә яшәү кеше. Бәгыр кисәге дип юкка гына әйтмиләр. Шулар өчен янып яши әниләр һәм әтиләр. Балаларда белсәгәр әти-әни кадерен, гомер буе күреп яшәр бу кадернең әҗерен. Балаларда белсәгәр әти-әни кадерен,
Uyқысында қызғанмай, гіл бола деп толпына. Жиді қот көктен әйләнә, ғазиз бола хоқына. Балаларда білсәгер, әттияни қадірін, ғөмір бойы көріп яшар, бұл қадірнің әжірін. Үстірәбіз балаларны еркелеп назылап қына. Бала десең әттияни жанында фида қыла. Балаларда білсәгер әттияни қадірін, ғөмір бойы көріп яшар, бұл қадірнің әжірін. Балаларда білсәгер әттияни қадірін, ғөмір бойы көріп яшар, бұл қадірнің әжірін. Ғөмір бойы көріп яшар, бұл қадірнің әжірін. Ғөмір бойы көріп яшар, бұл қадірнің әжірін. Hürmetli radyo tыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез балаларыбыз, милләтебез киләчәгедер исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Рәдиф Гаташ, Фирая Зыятдинова шигырьләре кулланылды. Һәм Юлдаш гәзитеннән Җәмил хәзрәт Фазлыев, Туры юл китабыннан Мөхәммәд хәзрәт Галләмов мәкаләләре алынды. Ә инде музыкаль яктан Рания Билалова башкаруындагы «Мең рәхмәт сиңа балам», Гүзәл Уразова башкаруындагы «Бала әйткән авыр сүз», Хәния Фәрхи башкаруындагы «Балаларга фатиха» һәм Зөлфия Шакирова башкаруындагы «Бала бәгырь кисәге» исемле җырлар бизәде.